Hayırlı gün balalar. Компьютер вазифасы төзелеше, компьютер хәтере темасына практик эшне башлыйбыз. Компьютер составына нинди җайланмалар керә? Җавапны тикшерик. Кертү җайланмалары, истә калдыру җайланмалары, эшкәртү җайланмасы, чыгару җайланмасы. Дөрес. Укучылар, компьютер хәтер ике төргә бүленә дидек. Эчке һәм тышкы хәтергә нәрсәләр керә? Схеманы тутырыгыз. Схемагызны тикшерегез. Интернет шелтәреннән файдаланып, заманча йөрткечләрне табып, таблицаны тутырыгыз. Таблицаны тикшерик. Йөрткечләр türе дискета 1,144 мегабайт. Куркыныч йогынтысы магнит кыры, кызылчанлык физик гиганты. Каты диск күләме 1 терабайт. Куркыныч йогынтысы ток сугу эшләгән вакытта ясылыктан юнәлешен үзгәртергә мөмкин. CD-ROM 658 мегабайт. Тырналу пычрану. DVD-ROM 4,7 гигабайт, 8,5 гигабайт. Шулай ук тырналу пычрану. Флеш хәтер 256 гигабайт. Куркыныч йогынтысы артык көчәнеш туклану. Шуның белән укучылар, дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.